Җәйнең беренче көнендә зәй хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү техникаларын кабул итү һәм азык сакланачак урыннар тикшерелде. Район башлыгы Разиф Кәримов һәм Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләреннән торган комиссия хуҗалыклар эшчәнлеге белән якыннан таныша. Районда 3 терлек азыгы әзерләү бригадасы, Кадыр, Чыбыклы, Нива җитештерү комплекслары оешты. Алар алдында барлыгы 6500 гектар мәйданда үлән чабып, сенаж салу бурычы тора. Әзерлек бик югары уровеньда дип әйтәсем килә. Бүген 6000 гектардан артыграк безнең күп еллык үләннәрдән беренче каттан инде без һәр вакытта сенаж салабыз. Менә үзебезгә бурыч итеп инде 10-15 көн эчендә бу эшне төгәлләргә дигән бурыч куябыз. Без Зәй шикәре агрофирмасының Чыбыклы бүлекчәсе басуында терлек азыгы әзерләү техникаларын кабул итү барышын күзәттек. Биредә 3 дистәдән артык төрле техника әзерлек сызыгына куелган иде. Безнең алга куелган бәк зур задача. Погода шартлары туры килә, Аллага шөкер, яшеллекләр үсә, люцерларны 3 укос алырга каралган, аны бөтен сыйфаты технологияларын соблюдать итеп саклап куярга, терлеккә ризык әзерләргә. Разиф Кәримов урыннарда механизаторлар, комбайнчылар, белгечләрне сәламләп эшчәнлекләренә югары бәя бирде. Эшне башкарып чыгу өчен һава шартларының уңай килүе шарт. 3 комплекста тотрыклы эшләсә, барлык мәйданда 15-20 көн эчендә беренче кат чабу эшләрен төгәлләү бурычын куя Зәй аграрийлары. Техникаларның барысы да әзерлек сызыгына куелган, димәк, эшне дөрес итеп оештырасы гына кала. Һава торышларына караганда быел терлек азыгына кытлык булмаячак. Барысы да молдан булыр дип көтелә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.